Рахмет алкышларыгыз үшін. Хайырлы кеш, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әле генә сез Ринат абый Муслимовның Марсель Иванов киенә язылган "Тәгәрәп ләкитте йомгагым" дигән җырын тыңладыгыз. Инде киләсе җырыбыз достыбыз Фирзар Мортазин киенә язылган Ринат абый Муслимов сүзләренә "Ялгыз йорт". Тәрәзеләрдә күптән утылар сүнегән, и хуҗасы белмим каядыр. Җилләр исеп ачкан капкаларны, күршеләре ябып куядыр. Тәрәзеләрдә күптән утылар сүнегән, белмим алар кайчан кабаннар. Исәнлеген теләп дога кылам, и хуҗасы бәлки табалар. Тәрәзеләрдә күптән утлар сүнегән, белмим алар кайчан кабаннар. Исәнлеген теләп дога кылам, и хуҗасы бәлки табалар. Тәрәзеләрдә күптән утлар сүнегән, утсыз йортка кемнәр керәдер. И хуҗасы нишләп йөргәнен Ходай гына бәлки беләдер. Тәрәзеләрдә күптән утлар сүнегән, белмим алар кайчан кабаннар. Исәнлеген теләп дога кылам, и хуҗасы бәлки табалар. Тәрәзеләрдә күптән утлар сүнегән, и хуҗасы белмим каядыр. Җилләр исеп ачкан капкаларны, күршеләре ябып куядыр. Тәрәзеләрдә кинәт утка бынса, и хуҗасын хәлен белгеррек. Ул да бәлки инде арыгандыр, туган яктан читләрдә йөреп. Тәрәзеләрдә кинәт утка бынса, и хуҗасын хәлен белгеррек. Ул да бәлки инде арыгандыр, туган яктан читләрдә йөреп. Ул да бәлки инде арыгандыр, туган яктан читләрдә йөреп. Туган яктан читләрдә йөреп. Ике авыл малайы.